Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Минниханов Татарстан Республикасының жетіштіру комбинатларында һәм иң ірі бүлі үзәгендә булды. Тулырақ хәбәрчебез язмасында. Компания йөрәк кан тамырлары, неврология, офтальмология, йогышлы вирусқа каршы препаратлар һәм башка фармакотерапия юнәлешләрендәге дару препаратларын җитештерә. Шулай ук медицина әйберләре, җый хирургия материаллар әзерләп чыгара. Бүгенге көндә биредә 131 дару препараты ясала. Хәзерге вакытта завод штат режимында эшли. Предприятие берничә айга чимал, компонентлар һәм чыгым материаллары белән тулы күләмдә тәэмин ителгән. Санкцияларга бәйле рәвештә завод дару препаратлары өчен компонентлар, шулай ук лаборатор анализ өчен чыгым комплектлау детальләре белән тәэмин итү максатыннан яңа логистик чылбырлар төзү эшен башлады. Татарстан Республикасы президенты Рүстәм Минниханов Майский теплица комбинатында булды. Ул җиләк, җимеш, кыяр, помидор, яшел тәмләткечләр җитештерү буенча теплицаларны карады, шулай ук энергия үзәгенең эше белән танышты. Татарстан президентын Зеленодольск районы башлыгы Михаил Афанасьев һәм җаваплылыгы шикләнгән Майский җәмгыяте генераль директоры Илшат Ганиев озата йөрде. Майский теплица комбинаты грунт яшелчәләре уңышы буенча Россия лидеры. Җитештерү күләме елына 43 мең тонна яшелчә. Предприятиедә 862 кеше эшли. Майский җәмгыяте генераль директоры Илшат Ганиев хәбәр иткәнчә, Казан халкын һәм якын тирә районнарда яшәүчеләрне яшелчә белән тәэмин итү максатларында комбинат авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә актив катнаша. Татарстан президенты Рүстәм Минниханов шулай ук Яшел үзәндәге X5 Retail Group бүлү үзәгендә булып, азык-төлек запасы, шул исәптән беренче чиратта кирәкле товарларга бәйле вазгыятьне бәяләде. Бүген биредә 6000 төр продукция тәкъдим ителгән. Соңгы көннәрдә шикәр, карабыдай һәм онга ихтыяҗ зур. Компания өчен төп тәэмин итүче Зәй шикәр заводы. Ул үзлексез тәэмин итеп тора. Складта тәкъдим ителгән товарларның 32% Татарстан җитештерүчеләре алып тора. Тулайым продукция чагыштырмасы турында сөйләсәк, 60% Россиядә җитештерелгән товарлар, 40% Россиядә җитештерелә торган чит ил маркалары. Шулай ук бүген Рүстәм Минниханов ТМК Group заманча логистик үзәген карады. Биредә сөт продукциясының һәм ярым фабрикатларының төрле төрләре саклана. Айзилә Батырханова Татарстан президентының матбугат хезмәте белән берлектә махсус Татарстан яңалыклары өчен.